Илчебайда менә теге атнада гына кайтты анализ, бешеный булып бер эт. Бу эт инде чылбырга бәйләнгәне булмаган. Бу бер яше тулмаган эт. Моны инде көздән вакцинация ясаткан булганбыз. Но шул яше җитмәгәнлектән казалган булса да, бу вакцинаны принимать итмәгән булып тора инде безнең. Бу положительный кайткан, бу бөтен авыл белән контактта булган, болай гына әйткәндә, урам балалары белән гел уйнап йөргән эт, бик матур эт, хаски породасы эт булган бу. Шуңа инде аның төлке белән кайчан бергә очрашканын алай әйтә алмыйбыз. Шуңа инде бөтен этләрне бәйләтегез ие, барыгыз да, авыл сатлары. Этләр бәйле булсын и эт, бөтен эт тә вакцинация итсен и халык шуны аңласын и песиләр. Бүгенге көндә прямой контакт өйдә торган песиләр бар безнең. Этләрне казыган очракта да песиләре кала. Шуңа районда инде безнең хәзер дүртенче случай бу бешенство. Но безнең тегеләре карантиннан чыгып бетте, чыгарып бетердек. Менә монысы уже яңа случай. Бу авылда карантинга куелгач инде, президент тарафыннан куела бу. Бу авылдан безнең, дөресрәк әйткәндә, сөт тапшырырга тиеш түгел. Моннан ни терлек чыгарга тиеш түгел, ни терлек керергә тиеш түгел, ни сөт чыгарга тиеш түгел.